Биш бармак КВН командасы. Шулай ук алкышлар белән каршы алабыз. Безнең быел җиңәргә исәп Һәм ялагайланырга без уйламыйбыз. Әйдәгез, дуслар, сез дә бергәләп бу җырны без тик сезгә багышлыйбыз. Илдар Фаттахов иң яхшы директор, Рамил Агдиев иң яхшы директор, Илназ Сафиуллин ул иң яхшы җырчы, Айваз радиода иң яхшы сайраучы. Такого, как я, Рулин, полного сил. Такого, как я, Рулин, чтобы не пил. Такого, как я, Рулин, чтоб не обижал. Такого, как я, Рулин, чтоб татарский язык знал. Сәлам, дуслар! Димәк, кадерле дуслар, сезнең каршыгызда Мамадыштан биш бармак КВН командасы. Менә ничек бармаклар сизәсезме? Менә финал, җиңү исен сизәсезме? Нинди җиңү исе дә? Син перегар исе ул. Ни ул бер үк ис бит. Димәк, кадерле дуслар, А, егетләр, туктагыз әле, теге җыелган форсаттан файдаланып име. Мин өйләнергә уйлаган идем инде. Менә сиңа чакыру име? Килерсең обязательно. Син дә килерсең. Стас, обязательно. Буду ждать. Ә миңа? А, точно! Менә сиңа тагын чакыру. Фирдүс Тимаевның концертына. Ад рәхмәт, конечно. Димәк, инде мондый күңелле яңалыклар белән без башлап җибәрәбез, дуслар! Сәлам юллыйм сиңа. Сәлам, Казан, хәерле кич барыгызга тагын. Безнең беренче миниатюра. Күз алдыгызга китерегез, Мамадышта гына мондый хәл була ала. Так, тагын эшлисеңме шулай? Юк. Тагын эшлисеңме шулай? Юк. Тагын эшлисеңме шулай? Юк. Точномы? Әйе. Давай яңа баштан. Аңкаң сөр. Бу ревизоры телепередачасы һәм без Мамадыш райпосы кафесында. Монда бик әйбәт. Аша дидем колбасаны. Минем яшисем килә. Аша дидем колбасаны. Күбегез белми. Әмма дә ләкин Формула-1 ярышының бер этабы Казанда да гына узарга мөмкин. Шулай итеп, күз алдыгызга китерегез, Мамадыштан бер гонщик әзерләнә. Менә доктор, моңа бары тик сез генә ярдәм итә аласыз инде. Давно это с ним? Икенче атна шулай газовать итеп утыра. Резинаны алмаштырыгыз. Менә аптыратты инде шулай кәлүшне итеккә алмаштыртып, ә? Пит-стоп! Ә без дәвам итәбез. Күз алдыгызга китерегез, ике дус мунчада. Бер үбәсем. Эй, эй, кит әле моннан, ә? Сәлам юллыйм сиңа. Ике мең дә унсигезенче елны чемпионат мирадан ярышлары Казанда тагын уза. Шуңа күрә запас стадионны Мамадышта тагын төзергә булдылар. Ага, Айрат Насихович, килдегезме? Исәнмесез. Ну, ничек эшләр барамы? Ну, бара. Менә күрәсезме басу? Әйе. Көтүләрне куып җибәрдек. А, яра, ярты эшләнгән. Әйе, Теге әйе. килгән кунакларга урыннар җитәме? Ну, без сөйләшкән идек, Мамадышның РДК бер 300 урындык бирә дип. Ага. Ну, җитмәсә, мин өйдән бер ике скамейка алып киләм. А, болай булгач җитә, җитә. Әйе, әйе. Теге, карагыз әле, теге килгән кунакларга берәр нинди развлекательный учреждениеләр бармы? Бар. Аквапарк. Мамадышта аквапарк? Ну, ничек, без теге елны анда парк төзегән идек. Быел су басты. А, ну бу әйбәт нәрсә, әйбәт Ну, нәрсә. халык килә дә жуна рәхәт. Вот. Карагыз әле, Айрат Насыйхович, шуны әйтәсе идек. Менә бит э, Зенит аренаны ясарганда 1 миллиард сум выделяться ителгән. Ә нишләп без бер сыер ботына эшләп йөрибез? Так, җегетләр, беренче төзеп бетерәсез, икенче сыер боты турында соңыннан сөйләшәбез. Ә инде, кадер дуслар, ахырдан безнең менә бу татар лигасында беренче башлаган җыр белән тәмамлыйсыбыз килә. Без килдек Ерактан булабыз Мамадыштан. Җиңәргә зур теләк, терәлеп арды беләк. Безгә ошый бу финал, теләмибез беткәнен. Вакыт җитеп, онытмагыз безнең кем икәнен. Биш, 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 биш бармак, бармак, биш, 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 биш бармак, бармак, биш, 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 биш бармак, бармак, биш бармак без. Сезнең каршыгызда Мамадыш Биш бармак КВН командасы. Рәхмәт, дуслар! A little bit of time.